Караны мен әйтәм, керәшеннәрне җырлап, биеп кенә яши дип уйламасыннар тагын. Без бит әле җиң сызганып эшли дә беләбез. Менә районыбызның Кылышчы авылында алтын куллы һөнәр остасы яши. Милли күлмәкләр тегә, җылаларны, гырыф-гадәтләрне тирәнтен белә. Авылларында музей жасауга зур өлеш керткән Максимова Валентина Петровна. Biz аның белән хәзер якыннан танышырбыз. Ул безгә түшлек жасау һөнәрләрен тирәнтен аңлатыр. Шып-шын мастер-класс көтә безне. Аның булышчылары да бар. Авылның фольклор ансамблен һәм Том Жындызы фестивале гран-при иясе Ангелина Салганованы, фестивальнең лауреаты Арина Трушинаны да күрербез. Ай, инде тамакса куян алдым синаны, Әдит. Билең тектемени? Миңа да тиге алмас микән, миңа да кирәк иде. Миңа өйрәтмәс микән, әйдә әле, керик янына. Sağmısız kızlar, sağmısız. Beyramga barasız bagay. Kirigiz ayda uzağız. Keligiz mında, keligiz. Mında sen otar ayda, Vasilyak. Ayda sen de Arina otar. Neyi başlar bilen yürüysiz? Beyramga barasız mı, yok mu? Hayır. Malatsı, yarar. Men mında şuşa sizin gibi kızlarga, tutilerge, öğretirge kilgen idim. Deri uzdurarga. Менә шушындай тамаксалар эшләргә. Менә Василякны кебе гиттереп. Сиңа да ошыймы, Арина? Ярар. Өйрәнерсеңме син? Ярар, якынрак итеп утыр. Менә шушындай мен сезгә шын тамаксалар алып килдем. Менә шушындай тамаксаларны безнең әбиләребез кигән. Аларны әле бүгенгә хәтле шушылай киеп йөриләр. Алар өлкән яшьтәге кунакка барганда. Элекеге вакытта аларны көн сайын кигәннәр. Көн сайын менә шушындай тамаксаларны киеп, алар иртән битләрен югачтын, башларын бәйләгәч, күлмәкләрен кигәчтен, менә шундый тамаксаларын бәйләп куя торган булганнар. Өлгү ясыйбыз. Өлгү ясау, моның өчен бер гади газета кагазы алсагыз да була, нәшә ватман кагазы алсагыз да була. Менә шушыны хәзер без урталай бүклибез. Менә шулай дип булды. Bir katlı büklüdük. Hem üskülüşten ezgene etəbiz də, bu tabara kiləbiz də, tüp-tügəl ittirib, bundan da büklüb koyarız. Burada. Buna, yok, buna bulay ortalay boyaqqa büklüb. Benim qağazım kişirək bolğan. Şuna qıraq. Burada. Hazır bizə kirək karandaş, karandaşım, әзірәк линейка керек. Менә монда безнең килеп чыкты бит, сызык, сындырдык без аны, әйме? Менә шушы. Хәзер менә шушы ноктадан 6 сантиметр бу таба киләбез. Бу якка да киләбез. Билгеләдек. Һәм аска таба тоже. Bizne ülgübüz kelip çıktı. Tağın bir kat aytayım. Eğer de kişirek kerek bolsa, mene bu ülüşten üzümüzge sol yeydizinin gerek. Yarar. Hazır bizden şuşa kağızdan ülgübüz var. Bizge hazır kerek materyal. Materyal gadette qora tüsünü söylağanlar. Ne şuşlay biz kirengine eğlendirdik. Mene eğlengeç nersege eğlendi ol. Qarağız әлі. Bir de şamagan indi ime tamaksa bulur deyip. Ne şuşunu biz hazır bir bulurday bir halga kitirige kerek bizge. Onun için bizge Oğa alırga kerek ene bilen jep,
Менә шулай ак җеп, кара җирлектә ак. Аннарысын менә шулай иттереп кул белән ышкый, менә обязательно, чтобы теге шов яхшы булып чыгып, арттагы тукыма алга күренмәслек иттереп типшеп барырга кирәк. Хәзер безнең нәрсә калды? Безнең бу муен өлеше эшкәртелмәгән, шулай бит? Аны хәзер нәрсә белән эшләп була икән? Элекеге вакытта менә аны шулай, менә монда даже төсле тукма белән эшкәртеп алганнар, аның артыннан киткән мәрҗәннәре. Без булай эшлибез. Безнең хәзер кибетләрдә сатыла касай бейка дибез без аны. Махсус шушындай теге туры булмаган уемнарны эшкәртергә. Касай бейка, аның менә ул. Аның була менә кызылы була, менә без кызылны куя алабыз. Аның менә караны безнең бу тамаксага биттә бара кирәк булса. Әле аның була шундай, менә мондай көмеш төслесе дә була. Андый белән дә бик матур була. Менә шулай итеп, әгәр дә без шушны итеп эшкәртсәк. Хәзер без моны ничек иттереп менә бурдык бит инде, хәзер менә әйләндердек, тектек. Менә мондай калдык җирләрне әйбәтләп тигезлибез. Менә алар безгә кумача үтәчәкләр. Нәләрне алдык. Яңадан соң була эшләп була. Хәзер без моны булашыбыз. Менә кызыл төс белән, кызыл төс әйбәтрәк күренер. Шуның белән шуны булса. Менә шушы алабыз. Монда да кулыш кирәк хәзер инде. Инәне алып, азрак моның запаска калдырабыз. Дөрүк дөрүстән менә шулай итеп, яртысына тискәр ягылырсың, яртысына уң ягылырсың. И шушылай барабыз, тигәбез, типшеп, менә шушылай итеп типшеп чыгабыз. Менә булай типшеп чыктык без моны. Менә булай итеп илгече өчен әле запаста калдырдык. Яңадан без аны менә шушылай итеп тигеп куячакбыз. Бу монда төймәләктергә калачак. Менә ике яктан да тигелеп барды. Хәзер безнең шуйный машинадамы, ялмаса кул беләнме, менә моны уже тигергә кирәк. Һәм менә бу ак җибен алып ташларга. Эшне бөтенләй эшләп бетергәннән соң гына монда безнең төймә таксак, кугыйтса, менә шулай электрле, шулай булырга тиеш. Бу инде почти готовый. Нәрсәсе җитмәй? Тәңкәләр җитмәй. Менә тәңкәләр юк. Бизәргә кирәк. Нәрсә белән бизибез дидек? Иң тәңкәләргә хәтле. Мәрҗән белән. Но безнең хәя мәрҗән бармы? Юк. Но кибеттә безнең нәрсәләр бик күп. Бисер, аннары менә шушындай стеклярслар, бисерлар күп. Нинди генә матур бизәгеч әйберләр юк. Аларны да карыйбыз. Менә мондай кибетләрдә һаманда шул кул эшләре кибетләрендә инде. Менә шушындай әйберләр бар. Менә шушындай әйберләр бар. Күрәсезме? Хәйгә дә без аны менә да бергә онда куеп торыйк әле. Матур буламы? Матур була, ничек матур була. Я булмаса менә мондайы, без аны мондайны да куеп карый алабыз. Менә шуларны бөтенесен алдыбызга куябыз. Бу безгә әзрәк фантазия килсен, уй килсен, шуның өченгә каршыбызда торып торсын ул безне. Һәр вакыт эшләгән чагында булган әйберләрегезне башта чыгарып тезегез. Менә минем кебек, менә шушылай. Чыгарып тезеп, аннары менә шушыларга карап утырып, әзрәк менә шулай акчаларны да менә шулай иттереп, энергиясен, үзеңнең энергияңны биреп уйлап утырганда, яхшы идеялар килә, яхшы уйлар килә, и менә шунда эшли башлыйсың, матур булып, бер нәрсә булса да килеп чыга инде. Аннары хәзер минем мондай әзрәк акчам да бар. Элеккегедән менә бу 1 тиеннәр, ниләр, 10 тиеннәр. Но аннары әле минем бар, менә шушындай кибеттән сатып алган махсус шундай җиңел генә паетка диләр аны. Менә мин аны сезгә күрсәтәм. Алар кибеттә бар. Менә бу җиңел ялтырап тора торган сәхнәдә ясар өченгә сәхнә киемнәре эшләгәндә кулланырлык шушындай паеткаларым да бар. Менә булай аларны шушылай барыбер тигәсең, алың тишекләре бар. Менә шулай тигәме? Менә хәзер минем кызым
бисерларны менә шайтып тәңкәләр ишейдә ниме? Әгәр уларны озын итеп күрүтеп җыйган булса, менә булай итеп без аны менә булай итеп тигәрик берничә рәт. Менә шайтып берничә рәт менә шулай җыелган бисерны. Менә уларны күпме җыйга инде, как раз бер нилек, бер рәтлек менә шулай итеп. Әгәр дә менә безнең хәзер менә монда Василия җыйган нене шулай итеп куйсак, уларны тагын икене җыйсайны кызым. Анары икесендә, шуның астыннан нәрсә куярга булыр икән? Кызым, Лигаләйдә, что бы еще? Әйдә, моны куябызмы? Менә монда куеп карыйк. Хәзер монда безнең тәңкәләребез. Давай ты мне раздели, пожалуйста, поменьше который вот тут маленький есть, побольше есть. Менә мондай бәләкәйләре карады. Вот. Хәзер. Менә шулай тезеп карыйк без моны. Тезәбез. Biz алай-болай бәйрәмгә соңга калмыйбызмы? Түгәрәк уенга безне инде чакырмыйлармы? Эшкә бирелеп. Соңга калмадык микән? Юкмы әле? Тиз-тизрәк кыймылдыйк, соңга калдыгы. Менә шуңа әйтәм бит, тизәбез дә. Бүген тегеп бетерә алмасак, без аны нигә сотовыйларда бар бит безнең ниләрдә, телефоннарда төшерәбез дә. Аннары онытсак, кайтка шуннан карап эшләп тә бетерәбез. Менә безнең бер рәттә ошаймы сезгә? Менә шушылай. Но безнең бит әле тамаксалар, алар бит инде бөтенесе капланып бетсәләр генә бик матур булалар, шәйбе. Ул менә тәңкәләрнең кайберләрендә, тәңкәләр бер ике генә рәт, кайберләрендә бик күбрәк. Аның берәр нинди нәрсәсе бармы? Әһәмияте дип әйтәм. Моның элекеге заманда байлар байлыктан кемдә күпме тәңкә бар, этерас име. Аннарысы бу көн сайын бәйли торган менә бу муенҗакада 2 генә рәт булган. Моны уенга чыга башлаган кызлар таккан һәм көн сайын әбиләр, түтиләр таккан. Инде бәйрәмнәргә бара башласалар, алар инде башка төрле, безнең керәшеннәрдә күп төрле шундай көмеш тәңкәләр белән бизәлгән әйберләр булган. Менә бу дәвәт. Моны Мамадышта, менә бу Кылыччыда кәсилә диләр. Татарларда хәситә. Но татарларда хәситә ул ювелир, менә шушындай ювелир эшләнмәләр белән бизәлгән, анда тәңкәләр аз була. Менә керәшеннәрдә, утмуртларда, мариларда, аларныкы чуашларда тәңкә күбрәк. Мондый ювелир эшләнмәләр, алар берәү, икәү, теге күз тимәскә дигәнгә генә бер җиргә генә кыстырылган гына була. Менә шушындай әйберне өстәмә шушыңа кигәннәр инде. Тагын сакал дигән, тушлык дигән зур, анда тәңкәләр бик күп булган. Андыйларны бәйрәмгә генә кигәннәр. Менә шуңа күрә аерымлыклары шуннан. Кайда тәңкә күбрәк. Бу әйберләр бөтенесе дә кызы әбисеннән оногына, кызына менә шайтып калып килгән бит инде. Кияүгә чыкмаган кызларның, кияүгә чыкмаган бар. Кияүгә чыкмаган кызлар гадәттә мондый дәвәтләр кимәгәннәр, зур ниләр кимәгәннәр. Алар кигәннәр бары тик менә шушы уенга чыга башласа, әгәр дә 13-14 яшьтә ул уенга чыга башласа, уже мондый муенҗаканы таккан ул инде уже. Менә бу соңгы рәтне эшләп бетереп куярга, ул дальше эшләү өчен җайлы, шуңа күрә. Тагын бер әйберне әйтеп китәм. Менә бу кырда, менә булай кырда итеп эшләргә түгел, чыгып тәңкә чыгып калырлык булсын. Шулай итеп тегергә кирәк. Менә шулай итеп, башта кырны эшләп бетерсәгез, менә шулай эшләп бетерәбез. Соңга калмыйбызмы без Петровга өлгерәбезме? Ярар. Безне анда көтеп тормыйлармы? Менә шулай иттереп, хәзер моны буш калдырып булмый бит инде. Урта өлешле дә бизәргә кирәк. Нәрсәләр дә булса. Менә шушы тәңкәләр белән. Мондый тәңкәләр кибетләрдә сатыла. Әгәр дә ошаса әле менә эшләнеп биткән эшебез, ошаса үзебезгә, күңелебезгә хуш килсә, без моны төшереп алабыз да, онытмас өчен. Анан уже тегә башлыйбыз инде.
Қолыбызға алабыз жіп. Менә бу очракта инде жипнең ныклыгын алырга кирәк. Ни өчен дисәгез, ай Арина мотор чыга. Менә бит поеткалардан да, менә күрәсезме? Хәзер менә мондыйлардан эшләп була, монсы тәңкәләрдән эшләнгән, менә төймәләрдән ничек эшләп була, менә поеткалардан, менә күпме идея бирәбез без. Безне караучыларга, безне күзәтүчеләргә, biz эшләргә өйрәнәсе килгән кешеләргә. Ныклы җип алмаса, әгәр дә акча тишелгән акча булса, тишелгән акча бар микән? Юк микән? Бар, менә бер тиен. Менә ул специально теге сверла белән, брау белән тишелә бит инде нечкә генә. Ул бик үткен. Менә бу әйбер тамаксаны киеп йөргәндә ул һәр вакыт малай селкенә. И акча нене җепне кисә. Шуңа күрә ныклы җеп кирәк. Теккән чагында бу ул әйберне искә алырга кирәк. Менә бер төрлене шушлай эшләдек. Менә безнең Камил белән Тетя Галя шушлай итеп эшләделәр. Монда инде карарлар, анда эшләүчеләр. Молодцы. Бик матур итеп эшлә. Молодец, Камилчик. Так, кызым, син дә молодец. Син дә матур итеп эшләдең аны. Өйгә кайткачтан тагын да шулай итеп эшләрбез, әйеме? Арина шатмады әле, кире эшли башлады. Менә хәзер нәрсә әйтәсем килә. Менә эшләргә була, менә шушындай иттерә. Менә алай тизәргә була. Монда инде безнең тасма белән муен өлеше бизәп куелган. Менә монда, монда положить димә, монда куйып. Менә әйдәгез моны без Аринага бүләк итик әле. Ошыймы сиңа Арина? Менә монысы булай итеп бизәлгән. Камилчик, ошыймы? Да. Вот, менә Аринага киертеп куйык әле аны. Менә булды. Хәзер тагын берничә төрлене карыйк әле. Менә мондые да бар, булай итеп тә бизәргә була. Менә бу өлештә ана аска өлешкә чәчәкләр ясаганнар. Анарысы, менә мондай сакал дибез инде мондай зурларын, җирлеге зурларын булай итеп тә бизәргә була. Менә мондай иттереп тә. Бу инде яшь кызларга, кичкенә кызларга түгел, зур түтиләргә, зурларга шундыйларны эшләргә була мөмкин. Элек аны теге бер саклауыч итеп кигән булсалар, хәзер инде без аны моторлык өчен бизәгеч итеп киябез. Элек безнең әбиләр заманында бу әйберләр, тәңкәл әйберләр, алар берсе дә бизәнү әйберсе булмаган, алар яман көчләрдән, әшәкеләрдән, начарлардан саклану булган. Күпме күбрәк көмеш тәңкәләр белән капланган булсак, шул хәтле без сакланган булабыз дип ышанганнар алар. Алар чәчләрен дә каплап йөргәннәр, чәч толымларын, менә Аринаны качыгып тора әле пока. Но элекке заманда алай итеп йөрмәгән, аны шушындай тәңкәле капчык эченә яшереп куя торган булганнар. Күкрәкләрен дә беләзекләр кигәннәр, көмеш беләзекләр. Аларның йөзекләре дә тәңкәле булган, шушылай кичкенә генә вак тәңкәле йөзекләр кигәннәр. Менә кунакка барганда инде улы яшьтәге түтиләр менә шушы дәвәтне кигәннәр, йөрәк ягыннан, йөрәкне сакларга кирәк. Менә безнең менә киеп күрсәтим инде. Менә шушындай тамакса да бәйләгәннәр алар. Еще дәвәтне дә кигәннәр. Кәсилә бу мамадышларда әйтәләр моны. Менә шулай дип. Менә минем бүген бәйрәм вакытында, бәйрәм алдында сезнең каршыгызда шушындай күргәзмә дәрес, әйберләр күрсәтеп, һәм шуларны өйрәтү дәресе дип әйтим инде. Шундай дәрес уздырдым. Әгәр дә шушыннан кемдә булса, берәр төрле үзенә идея алса, белем алса, белемлек алса дип әйтик инде. Үзләренә эшләп карасалар, мин әлбәттә бик риза калыр идем. Бүгенгә минем сөйләсе, күрсәтәсе эшләрем шушың белән тәмам. Барыгызга да тагын бер кат бәйрәм белән исән сау булыгыз. Дуслар, якыннар, барча халык сезне Петров бәйрәмнәре белән.